уянғачта орған кіші буладыр емінде. Мен бірді әшісі де келмейдірі, қошан бітейінді бүкінді бошланадыр емі. Қазір уянғачта олаға шүкір деп, олға тоға барабыз. Азел Ризванова дұрыс туқлана башлагач үземле бөтенләй башкача хис итәм ди. Майлы, баллы ризыклар ашамый, спиртлы эчемлекләр эчмей. Яңа ел бәйрәмендә дә дуслары белән күбрәк яшелчәләрдән авыз итәргә җыеналар. Күп ашамыйм, фигурны матур иттереп тотырга кирәк. Без кызлар шуңа матур гына иттереп, эчмичә, тортмичә, тәмле әйберләр ашап, яңа елга керәбез. Без башкала урамнарына чыгып, халыктан сораштыру үткәрдек. Яңа елны кашлаганда күңелсезлекләргә юлыкмас өчен ниләр әзерләүләрен белдек һәм гаҗәпкә калдык. Күп кеше үзенең сәламәтлеген кайгырта икән. Күп ашамыйбыз яңа ел төнендә. Алкоголь без гомумән кулланмыйбыз. Артык әзерләнмим дә. Ләкин барыбер бәйрәм рухын тойсаң, аның теге артыгын ашамасаң да була дип әйтәсе килә. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям да әйткән инде, күп ашарга ярамый дип инде. Шуңа күрә инде безнең мусламаннар бик күп ашамыйлар. Әзрәк тәртипле булып, матур гына итеп, шайтып мәҗлесләрдә үткәрәләр. Алкоголь эчсәм дә, ашарга тырышам һәм алкогольне инде сразу кыска вакытта күп итеп эчмим, ашказанга бәрмәсен өчен. Шулай да инде хәзердән үк эштәге бәйрәм мәҗлесләрендә исерткеч эчемлекләрне чамасыннан артык кулланып, хастаханәгә эләгүчеләр бар ди табиблар. Яңа ел бәйрәмнәрендә алар бермә-бер күбрәк булачак. Шуңа кайбер кагыйдәләрне белеп торырга кушалар. Алкогольнең зыянсыз микъдары юк диләр. Бер рюмкада кешенең үзәк нерв системасына тискәре йогынты ясый. У алкогольной интоксикации есть 3 степени тяжести. Исерүнең 3 дәрәҗәсе бар. Беренчесе җиңелчә, бу вакытта кешенең кәефе күтәрелә, көлә. Икенчесендә инде теле күрмәкләнә башлый, үз-үзен тотышын начар якка үзгәрә. Бу вакытта егылып имгәнергә, исерек килеш рульгә утырырга мөмкин. Өченче стадия бик куркыныч. Кеше үз-үзен контрольдә тота алмый, хәрәкәтләре сүлпәнәя, корга егылып, йоклап китүе, эшүе бар. Белгечләр спиртлы эчемлекләрнең түбән градуслысы да зыянлы ди. Через полгода употребления такого напитка, как пиво, видно, что... Мәсәлән, сыраны ярты ел дәвамында куллансаң, организмда гормональ үзгәрешләр барлыкка килә. Хатын-кызларда сакал-мыек үсә башлауы ихтимал, ирләрнең күкрәкләре. Спиртлы эчемлекне кулдан сатып алуда бик куркыныч. 2 ел элек шулай 13 студент агуланган. Шуңа күрә әти-әниләреннән башка бәйрәм итүче яшүсмерләрне дә күз уңыннан җибәрмәскә кирәк ди белгечләр. Они собираются какими-то квартирниками, у друзей. Алар әлбәттә исерткеч эчемлекләр ала. Сезгә эчмибез дип антлар итсәләр дә, алкогольне кемдә булса алып киләчәк. Шуңа балалар белән әңгәмә үткәрергә, спиртлы сыйклыкларның зыянын һәм үз-үзеңне ничек тотарга кирәклеген аңлатырга кирәк. Ашауда чамадан тыш булырга тиеш түгел ди табиблар. Гадәттә яңа елга майлы, кыздырылган ризыклар, майонезлы салатлар әзерләнә. Аларны берничә көн ашыйлар. Бу ашказанына авырлык китерә, хәтта иянәк тә булырга мөмкин диләр. Шуңа бер утырып ашарлык итеп әз-әз генә әзерләргә кушалар. Майонезны башка соуска алыштырырга яки аз майлысын сайларга. Шулпан Касыймова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.